Үсіште яңа юл Алабуғада газ моторында эшләүче тракторларны жию планлаштырыла. Техника МТЗ Татарстан предприятиесендә жыйыла. Бу Минский заводы филиалы. Предприятие 18 модель машина жыя, тулысынча импортка бәйле запас частьләр Россия һәм Белоруссиянеке. Мы производим 82.1. Это самый простейший трактор, который хорошо берут в ходу. Шын Тимир от 2 ел Россия һәм Белоруссия сәнәгать кооперациясының уртак җимеше. Двигателе Минскида эшләнә, святой диодлы техника безнең илнеке. Не очень габаритный, небольшой. То есть он как бы подходит для коммунальных услуг. Трактор кеше габаритлы, кечкенә булуы белән җайлы. Коммуналь хезмәтләр күрсәтү, кыршылыкта, фирмаларда куллану өчен бик тә уңайлы трактор. Җитештерү детальләре күп төрле. 7000-гә якын запас часть бар. Барлык компонентлар җитәрлек. Санкцияларга каршы тора алалар. Завод эшендә үзлеклекләр булмаячак. Быел 5000 техника җыярга планлаштыралар. Аны арттыру мөмкинлеге бар. Не только Татарстан, как я сказал. Татарстанны гына түгел, Идел буе Урал федераль округларын, Крымны, гомумән Россия ихтыяҗларын канәгатьләндерә алабыз. 200 миллион сумлык запас частьләр бар. Планда газда эшләүче тракторлар җитештерүне башлап җибәрү, экологик ягылык чыгымнарны киметергә мөмкинлек бирә. Хәзер двигательләрне сынау үткәрелә. Серияле рәвештә эшләтеп җибәрү быелга билгеләнгән. Ләлә Зайнуллина, Фирүзә Насырова, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары, Алабуга.